Исәнмесез, дуслар! Әйдәгез, температураны интернет аша күзәтү өчен җайланма туплыйк. Dwight IO сервисы алынган мәгълүматлар буенча матур графиклар төзи ала. Без шул сервиска температура мәгълүматын җибәрәчәкбез. Башлар алдыннан үткән дәрестә стартка игътибар Wi-Fi экспериментын ясап чыгарырга онытмагыз. Эксперимент өчен кирәкле детальләр: Arduino Uno платасы, макет платасы, тройка Wi-Fi модуле, 10 кОмга бер резистор, бер термистор, тоташтыру чыбыклары. Чагыштырып җыер өчен макет схемасы. Һәр секунд сайын Dwight IO сервисы меңләгән җайланмалардан мәгълүмат ала. Җайланмаларны бер-берсеннән айыру өчен алар уникаль ачкыч бирергә тиеш. Шул ачкычлар җибәрүчене ачыклау өчен кулланыла. Сез ачкычны үзегез уйлап чыгарырга тиеш. Ул буш урын калдырмыйча латин хәрефләреннән һәм саннардан гына торырга тиеш. Без бу экспериментта шундый ачкыч кулланачакбыз. Игътибар экранга. Онлайн. Мәктәп. Ноль, бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз. Вакытлыча ачкычны шул урында калдырыйк. Соңыннан программабызны язганда кирәкле җиргә күчерербез. Ә хәзер программабызга кирәкле китапханәләрне тоташтырыйк. Include ESP82 66.H. Беренче юлда күренә шундый китапхана. Ике төрле җәяләр эчендә читтән күчереп тоташкан китапханәләр языла. Шулай итеп, ESP8266 читтән күчереп тоташа торган китапхана булып килә. Ул Wi-Fi модуле белән эшләү өчен кирәк. Икенче юл. Include software serial.h һәм include math.h. Икенче һәм өченче юлда үз эчендә булган Arduino IDE китапханәсе почмаклы җәяләр эчендә языла. Soft Serial китапханәсе UART белән эш итү өчен кирәк. Ә math.h китапханәсе кирәкле логарифмны шутлар өчен кулланабыз. Термисторны тоташтыру өчен пин куябыз һәм аны исемлибез. Define temp pin A0. SSID һәм Wi-Fi шилтәрнең сер сүзен күрсәтәбез. Шулар аша без интернетка керәчәкбез. Define SSID куштырнаклар ачыла. Wi-Fi-ыбызның исеме
Татар онлайн мәктәп. Куштырнакларны ябабыз. Һәм икенче юлда define password. Ул да булса шелтәрнең сер сүзе. Куштырнаклар ачыла. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Безнең Wi-Fi-ның сер сүзе булып килә. Arduino Uno Wi-Fi модуле белән UART аша 4 һәм 5 пиннар аша эшләячәк дип әйтәбез. Димәк, 4 ул RX пины, ә 5 TX пины булып килә. Software serial my serial Җәяләр эчендә 4 өтер 5 санын язабыз. Нокта белән өтер куябыз һәм икенче юлга күчәбез. ESP 82 66 Wi-Fi Җәяләр эчендә my serial дип язабыз. My serial юлны нокта белән өтер тамамлый. Dwight.io сайтына кирип үзебезнең термометрны күрер өчен аңа исем кушабыз. Шул исемне Dwight.io сайтында кулланачакбыз. Димәк, иң өстә язылган ачкычны язып китәбез. Әмма ләкин башыннан string name куштырнаклар ичендә шул ачкычны язып куябыз. Куштырнакларны ябабыз. Нокта белән өтер юлыбызны тамамлый. Без UART аппаратын 9600 бот тизлегендә эшләтәбез. Ул сериал монитор эчендә мәгълүматны чыгарыр өчен кирәк. Аның өчен шундый юл язып китәбез. Void setup җәяләр ачыла. Җәя эчендә void җәя ябыла. Фигуралы җәя ачыла. Икенче юл serial нокта begin җәя ачыла 9600 җәя ябыла. Нокта белән өтер. Икенче юл Wi-Fi шелтәренә тоташабыз. Әгәр дә тоташу уңышлы булса, сериал мониторда температура графикасы булган биткә сылтама барлыкка киләчәк. Әгәр тоташуда хата булса, сериал мониторында Wi-Fi connection error хәбәре барлыкка киләчәк. Шуның өчен шундый цикл язып китәбез. If җәя ачыла Wi-Fi нокта join AP олы хәрефтән там бер җәя ачыла SSID олы хәрефтән өтер password олы хәрефтән һәм 2 җәя ябыла.
фигуралы җәя ачыла. Икенче юлда олы хәрефтән serial нокта print ln җәя ачыла. Куштырнаклар ачыла. https 2 нокта 2 слэш Двит сайтның исеме IO 1 слэш follow 1 слэш куштырнаклар ябыла плюс әйдәгез аралар калдырык укырга җайлы булсын өчен name җәяне ябабыз нокта белән үтер юлны яптык. Икенче юл фигуралы җәя ачабыз else циклның икенче өлеше фигуралы җәя ачыла торган. Икенче юлда serial нокта print ln җәя ачыла. Куштырнаклар ачыла. Wi-Fi connection error куштырнаклар ябыла. Җәя ябыла. Нокта белән үтер юлны яптык. Әгәр дә шелтәргә тоташу хаталары серия мониторында күренсә, игътибар белән SSID-ны, шелтәр сер сүзен һәм барлык чыбыклар тоташуын игътибар белән тикшереп чыгыгыз. Ә хәзер яңа юл. Термистордан чыккан параметрларны шутлыйбыз. Void loop җәя ачыла. Void җәя ябыла. Фигуралы җәя ачабыз. Икенче юлга күчәбез. Float V аскы сызык temp тигезлек билгесе 1023.0 слэш аналог read җәя ачыла. Temp pin җәя ябыла. Минус 1.0 нокта белән үтер икенче юлга күчәбез. Float temp тигезлек билгесе 1.0 слэш җәя ачыла. Җәя эчендә минус log логарифм җәя ачыла. V temp җәя ябыла. Слэш 3977.0 икенче юл. Плюс 1.0 слэш 295
нокта 0. Җәяне ябабыз. Минус 273.0. Нокта белән үтер һәм икенче юлга күчәбез. Двид I/O серверында TCP тоташуын ачабыз. Әгәр тоташу уңышлы булса, без Двид I/O сайтына мөрәҗәгать белән чыгабыз. Әгәр дә тоташу барып чыкмаса, Serial мониторда Create TCP Error дигән хәбәр барлыкка киләчәк. If җәя ачыла, Wi-Fi нокта create TCP җәя ачыла, куштырнаклар ачыла, www.dwid.io куштырнаклар ябыла, үтер 80 2 җәя ябыла һәм фигуралы җәя ачыла. Икенче юлда string data тигезлек билгесе, куштырнаклар ачыла, олы хәрефтән get ара калдырабыз, slash dwid slash for slash ике куштырнак ябыла, плюс name плюс куштырнаклар ичендә сорау билгесе. Нокта белән үтер, юлны тамамлыйбыз. Киләсе 2 юлда без HTTP соравын җыябыз һәм эштәге температура сенсорының саннарын кертәбез. Димәк, data плюс тигезлек билгесе, куштырнак ачыла, temp куштырнак ябыла, temp тигезлек билгесе, куштырнаклар ябыла, плюс string җәя ачыла, temp җәя ябыла, плюс куштырнаклар ачыла, ара калдырабыз, http олы хәрефтән slash 1.1 кире slash r кире slash n куштырнакларны ябабыз. Нокта белән үтер. Икенче юл. Data плюс тигезлек билгесе, куштырнаклар ачыла, host 2 нокта, ара калдырабыз, dwid.io кире slash r кире slash n кире slash r кире slash n куштырнакларны ябабыз. Нокта белән үтер, юлыбыз тамам. Киләсе 2 юлда без серверга сорау җибәрәбез.
TCP тоташуын ябабыз. Аның өчен шундый юл язып китәбез. Wi-Fi send җәя ачыла data нокта c аскы сызык str җәя ачыла җәя ябыла өтер data нокта lang gth җәя ачыла җәя ябыла һәм тагын бер җәя ябыла нокта белән өтер юлыбыз тамам. Һәм икенче юлда Wi-Fi release TCP җәя ачыла җәя ябыла нокта белән өтер һәм юлыбыз тамам. David I/O сервисы безгә секундына бер тапкыр гына мәгълүмат җибәрергә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә 1000 миллисекундтан да әзрәк булган тотарлыкны куюының мәгънәсе юк. Димәк, икенче юлда без шундый сүзләр язып китә алабыз. Else фигуралы җәя ачыла. Икенче юлда serial нокта println җәя ачыла. Куш тырнаклар ачыла. Create TCP олы хәрефтән error куш тырнаклар ябыла һәм җәяләр дә ябыла. Нокта белән өтер һәм фигуралы җәяне калдырабыз. Икенче юлда delay җәя ачабыз. 1000 җәяне ябабыз. Нокта белән үтер. Һәм ахыргы юлны фигуралы җәя яба. Язган кодыбызны тикшерәбез, әмма дә ләкин иң беренче юлда язылган ачкычны бетерәбез. Һәм бөтен язылган кодны тикшерәбез. Тикшерү программабызда хата күрсәтә. Дөрес, без Wi-Fi модуле белән эшләү өчен китапханә исемен яздык. ESP8266.h. Әмма дә ләкин ул китапханәне Arduino IDE эшенә күчереп тоташтырмадык. Шуңа да күрә программабызда хата килеп чыкты. Әйдәгез, ул хатаны төзәтик. Аның өчен браузерда шулай итеп язабыз. iot.m.amperka.ru Enter тимәсенә басабыз. Уң яктагы чыккан списокта библиотеки для Arduino сылтамасына басабыз. Zip архив сылтамасына басабыз. Һәм шул архивларны компьютерга күчерәбез. Файлны ачабыз. ESP8266 файлын архивтан компьютерга күчерәбез. Arduino IDE ачабыз. Sketch include library AD-zip library тимәсенә басабыз. ESP8266 файлын сайлыйбыз һәм Open тимәсенә басабыз. Тагын бер кат программаны тикшереп чыгабыз. Беренче хата безнең төзәтелде һәм программада тагын бер хата килеп чыкты.
Cent дигән сүздә D хәрефен төшереп калдырганыбыз. Әйдәгез шул хатаны төзәтик. Тагын бер кат тикшерәбез. Димәк, хаталарыбыз юк. Программа дөрес язылган. Һәм кодны Arduino Uno-га кертәбез. Программаны Arduino Uno-га керткәч, serial мониторга керәбез. Serial мониторда 10 секунд эчендә сылтама чыгырга тиеш. Бу сылтаманы браузерга күчерәбез һәм Enter тимәсенә басабыз. Күргәнегезчә, безнең мониторда температура соннары килеп чыкты. Ул температураны без үзгәртә алабыз. Температура датчигына үрә башласак, яки бармакларыбыз белән җылыта башласак. Температура күтәрелә. Димәк, безнең программабыз һәм Arduino Uno бөтенесе дә дөрес итеп эшли. Ә сез инде күрәсез, безнең эшли торган схема температура параметрларын телефонга тапшыра. Сез инде телефон аша күрә аласыз, бүлмәдәге һава температурасы 19 градус. Ә инде терморезисторны тотып турсак, температура үсә башлый. Ә сез күрәсез, безнең схема Arduino тоташкан компьютерга USB чыбыгы аша. Әмма дә ләкин бу схеманы турыдан тоташтырырга була розеткага. Аның өчен без USB зарядкасын кулланабыз. Күргәнегезчә, безнең прибор компьютерга тоташмаган, питаниены розеткадан турыдан ала. Шуңа күрә бу җайланманы мин ерак термометр дип атадым. Димәк, сез температураны һәр розетка булган җирдә үлчәй аласыз, үзегез ерак булсагыз да. Ясалган җайланма кирәкле температураны гына күрсәтеп торсын. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.